الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмд һәм сана галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы, идарәчесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һич илаһ юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Адәм балаларын бу дөньяга китерде, ләкин безне ул ярдәмсез, гыйлемсез калдырмады һәм әйтте: "Ва имма я'тияннакум минни худа, фаман таби'a худая фала хауфун алейхим ва лахум яхзанун." Һәм сезнең яныгызга килгәч, минем тарафымнан китап, һидаят, туры юлны аңлатма, кем аңа иярә, шуның буенча тормышын алып бара, аңа курку да, кайгы да булмас. Коръән китабы. Коръән китабын Аллаһ Субханаһу ва Тааля җибәрде, кешеләр аны укып, аның аятларын өйрәнеп, тормышта куллансыннар дип. Коръән китабының һәрбер сүзе, һәрбер аяты Аллаһ Тааляның барлыгын, бирлеген исбатлый. Шуңа күрә дә аят дип аталалар да алар. Аят гарәпчәдән галәмәт, билге, ягъни һәрбер җөмлә Аллаһ Тааляның барлыгына, бирлегенә билге булып тора. Коръән ул шифа, Коръән ул күңел тынычлыгы. Һәм Коръәннең һәрбер сүрәсе ул үзенчә күркәм, улуг, дәрәҗәле һәм тирән мәгънәләр ирештерә. Кайбер сүрәләр шушы Коръәннән аеруча ихтибарга алынган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларны үз хәдисләрендә үстен икәнлеген белдергән. Фатиха сүрәсе һәр вакыт намазда укыла торган, һәр рәкъгатта укыла торган, ул Уммул Коръән дип атала, Коръәннең анасы, яисә Фатихатул китаб, китапның ачкычы. Ихлас сүрәсе, Кул һуаллаһу ахад сүрәсе, ул Коръәннең 3тән 1-ен укуга тиң тора савабы буенча. Һәм шулай ук җәмәгать, мөселманнар арасында еш искә алына торган, еш укыла торган сүрәләрнең берсе ул Ясин сүрәсе. Ясин сүрәсен галимнәр аеруча кеше үлем халәтендә булганда, үлем түшәгендә булганда уку хәерле дип әйтәләр. Шушы кешегә җан бирүе җиңелрәк булсын дип. Һәм шушы галимнәр арасында безнең 4 мәзһәбнең 3-се, Хәнәфи мәзһәбе, Шафиғи һәм Ханбали мәзһәбе һәм башка галимнәр, ягъни күпчелек галимнәр шулай дип әйтәләр: үлем алдындан, кеше үлем хәлендә булганда, аңа Ясин сүрәсе уку хәерле дип әйтәләр. Ни сәбәпле соң дигәндә,
Чөнки Ясин сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля киләсе тормышны искә ала. Ахират тормышын, кыямәт көнен һәм шушы кыямәт көнендә кешеләрнең тормышлары ничек булачагын, аларны нәрсә көтәчәген. Һәм шунда Ясин сүрәсендә сөендерүче аятларны ишетеп, кеше вәгазьләнә һәм аңа җан бирү җиңелрәк була дип аңлаталар. Һәм бүгенге хутбәдә җәмәгать әлеге олуг сүрәдән Ясин сүрәсенең бер өлешен укып китәсе килә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Ясин сүрәсенең 48-нче аятында әйтә: وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Һәм алар әйтәләр, сез вәгъдә иткән көн, кыямәт көне, кайчан килә ул дип әйтәләр. Инкар итүчеләр, ышанмаучылар, кыямәт көне булуын көтмәүчеләр әйтәләр, кайчан килә ул көн, сезнең вәгъдә иткән көн ди. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Allah Subhanahu wa Ta'ala әйтә, алар көтәләр бер тавыш кына. Бер тавыш килер һәм шушы тавыш бөтенесендә дөнья эшләрен алып барганда эләктереп алыр, тотып алыр дип әйтә. Кеше базарда, кеше сәүдәдә, кеше ниндидер башка эшләр белән шөгыльләнә, үзара бәхәсләшә, үзара сөйләшәләр, бер генә тавыш чыгырды һәм бөтенесен тотып алыр шушы тавыш. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَى أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Һәм шушы тавыш килү белән алар васият язырга да җитешмәс, үз гаиләләренә кайтырга да өлгермәс дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. Шушы тавыш нинди тавыш соң ул? Ул сурга өрү. Һәм шушы сурга өрү белән бөтен җир йөзендә булган һәм бер әйбер халак була, җан бирә. Һәм күктә булучыларда. Ләкин аннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Тагы бер сурга өрү булыр. Һәм алар каберләреннән, шунда яткан урыннарыннан ашыга чыгыр, Раббыларына таба. Аллаһ Раббыларының чакыруына таба. Калу я вайлана. Һәм әйтерләр, кайгы безгә. Кайгы, хәсрәт безгә, мән бә'әсәнә мин марқадина. Кем безне чыгарды шушы яткан урыныбыздан дип әйтерләр. Инде үлдек, инде бетте. Шуның белән тормыш дәвам итмәс дип уйлыйлар иде. Бу дөньяда кылган гынахлар өчен, бу дөньяда кылган бузыклык, бер-береңә рәнҗетү, зулым өчен инде котылдым, җавап бирәсе булмас дип уйлаганнар, ләкин нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә, бер генә тавыш чыгыр ди. Алар бөтенесе чыгыр. Бөтенесе күтәрелер. Һәм әйтерләр, кайгы безгә. Кем безне бу яткан урыннан чыгарды? Кем безне торгызды дип әйтерләр? Һәза ма вa'ada ар-рахман ва садаqa al-мурсалун. Бу рәхимле Аллаһның вәгъдәсе бит. Бу бит пәйгамбәрләрнең тугрылыгын белдерә бит дип әйтәләр. Пәйгамбәрләр аларны кисәтте, аңлатты бу көн җитәчәген. Ин канат илля сайхатан вахидатан файдахум җами'ун ладайна мухдарун. Һәм шушы бер тавыш булу белән алар бөтенесе алдагылар да, хәзер яшәүчеләр дә, киләчәктә булучылар да кыямәт көненә кадәр Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бөтенесе ди. Бер кемдә шушы көннән котыла алмый, һәрбер җан иясе Аллаһ Тәгалә каршына басачак. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Һәм бүген бер генә кешегә дә зулым эшләнмәс. Бер генә кешегә дә гаепсезгә гаепләмәсләр. Ул үзе нәрсә кәсеп итеп алды,
нинди гамәл кылды, нәрсәгә лайыклы булды, шуны ул бу көнне алачак дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм аннан соң Аллаһ Раббыбыз Ясин сүрәсендә бу көнне кешеләр ике төркемгә бүленәчәген аңлата. Бу көнне менә бу хисап булгач, Аллаһ Тәгалә каршында җавап биргәч, бу дөньяда эшләгән эшләр өчен җавап тоткач, кешеләр ике төркемгә бүленә. Беренчесе, Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: «Инна асхабал джаннати ал-яума фи шугулин факихун». Шуннан да җәннәт әһелләре ди. Җәннәт кешеләре бу көнне җәннәттә, бакчаларда мәшгуль булырлар. Аларның эшләре булыр ди. Мәшгуль. Нинди шөгыль ул булачак җәннәттә? Җәннәт ләззәтләрен тату. Җәннәт нигъмәтләре белән нигъмәтләнү менә шул була аларның шөгыле. Алар шөгыльләнерләр ди. Җәннәттә җәннәт ләззәтләрен татып. Хум ва азваджухум фи зилалин алал араики муттакиун. Алар анда үз хатыннары, тормыш иптәшләре белән күләгә астында йомшак ятакларга терәлеп утырырлар, сөйләшерләр, шунда ләззәтләнерләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Лахум фиха факихатун ва лахум ма яддәун. Аларга булыр анда төрле җимешләр, җиләкләр һәм үзләре нәрсә сорый, нәрсә тели, шулар булыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Саламун каулан мин Раббир Рахим. Һәм аларга рәхимле Аллаһ үзе сәлам дип әйтер. Аллаһ Тәгалә үзе аларга сәлам, сезгә бары тик иминлек кенә булачак ди. Монда кирдегез, сезне алда бернинди кайгы, бернинди хәсрәт, бернинди авырлык юк, көтми, бары тик иминлек, сәлам генә көтә дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе. Ләкин ул көнне икенче төркемдә була. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: «Вамтазул яума айюхал муҗримун». Сез гүнах ияләре, сез иман китермәүчеләр, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын кылмаучылар, чыгыгыз, айырылыгыз мөселманнардан. Бу җир йөзендә бөтенесе бердәм булды. Җир йөзендә бөтенесе бер урында яшәде, бер урында эшләде, бер урында ризык ашады, бөтенесе кушылды, әмма ләкин кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә әйтә: чыгыгыз ди. Айырылыгыз. Сез ди гөнаһлы булдыгыз. Сез Аллаһ Тәгаләнең кушканнарына буйсынмагыз. Алам ахад илейкум я бани Адама алла та'буду шайтан иннаху лакум адуввун мубин. Мин сезгә әйтмәдемме әллә, эй Адам балалары, шайтанга буйсынмагыз. Шайтанга иярмәгез, аның васвасасын тыңламагыз. Дип әйтмәдемме диде Аллаһ Тәгалә. Иннаху лакум адуввун мубин. Ул бит сезгә ашык душман. Ул сезгә душман гына. Ул бизи кайбер әйберләрне, ләкин ул аны сезгә бизи, сезне хәлакәткә китерер өчен. Ул сезне куркыта ниндидер изге гамәлләр эшләүдән. Эшләмә, тигеләй әйтерләр, былай әйтерләр, ничек карарлар. Куркыта шайтан изге гамәл кылудан, начарлык гөнаһларны бузу кешене бизи аңа. Ни өчен? Кешегә хәлакәткә, аңа зарар китерер өчен. Ва ани'будуни хада сиратун мустaqim. Мин сезгә әйттем ди Аллаһ Тәгалә, миңа гына гыйбадәт кылыгыз дип. Һәм шушы ул туры юл. Шул ул сезне ике дөньяда да бәхетле итәчәк юл. Бер Аллаһка гыйбадәт кылу, аның кушканнарын үтәп, тыйганнардан сакланып, тыелып яшәү. Шул ул ди сиратун мустaqим, туры юл. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. Әбит шайтан сезнең арагызда күп кешеләрне адаштырды бит. Сез әллә күрмисезме? Сез әллә
аңламыйсызмы дип әйтә. Һәм нәрсә ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля? Һәзиһи җәһәннәм аллати кунтум туадун. Менә ул җәһәннәм ди. Менә ул җәһәннәм сезнең каршыгызда, сезгә вәгъдә ителгән. Ислауһа ал-яума бима кунтум такфурун. Кирегез шунда һәм газапны татыгыз имансыз булганыгыз сәбәпле һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкер итмәгәнегез сәбәпле дип әйтә. Менә шушы җәмәгать Ясин сүрәсенең 48-нче, 64-нче аятларында Аллаһ Субханаһу ва Тааля искә төшерә безгә һәрберебезне нәрсә көтәчәген. Һәрберебезне җәмиән дип әйтә, бөтенегезне дә ди. Беркем дә аннан котыла алмый, беркем дә кача алмый, беркем дә миңа кагылмас әле дип уйларга да мөмкин түгел. Юк, бөтен кешегә кагыла. Һәм бу кинәт килә ул җәмәгать. Кинәт килә кеше аңа әзер дә булмый. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Фәлә ястати'уна тәвсия. Алар васият тә калдырырга җитешмәсләр ди. Алар гаиләләренә кайтып, алар белән сабуллашырга, бәхилләшергә, хакларын кайтарырга бер-берләренә җитешмәс. Кинәт була бу. Көтмәгәндә. Һәм ләкин үлем белән шикләнми, үлем белән бетми бер нәрсә дә. Кеше үлем белән күчә тормышының киләсе чорына, этабына гына күчә булды. Үлем ул күчү генә. Переход, смерть это лишь переход в следующий этап жизни, это продолжение. Һәм шунда булачак хисап һәм җаза. Хисап Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәгән нинди дәрәҗәдә булды? Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелу нинди дәрәҗәдә булды? Һәм үз ара хакларны үтәү, бер-береңнең бурычларын кайтару нинди дәрәҗәдә булды? Бөтенесе өчен дә җавап булачак. Яумуддин, хисап һәм җаза. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фәлә тузламу нафсун. Бер генә дә кешегә зулым булмас, несправедливости не будет. Бу дөньяда кеше рәнҗетергә мөмкин икенчесен. Һәм шушы рәнҗеткән өчен җазасы эләкмәскә мөмкин. Инде булды, рәхәтләнеп яши. Үзен оттым дип уйлый, отышлы дип уйлый. Бер кешенең хакына кирип, кемдер байый. Икенче кешенең хакына кирип, үзенең дәрәҗәсен күтәрә. Һәм шулай итеп көн күрә, ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кыямәт көнендә булар бөтенесе җавап бирәчәк һәм һәрбер кеше икенче кеше каршында хакын алачак, гаделлек булачак дип әйтә. Һәм нәтиҗәсе нинди кыямәт көненең? Ике генә юл җәмәгать, ике. Беренчесе ул мәңгелек җәннәт бакчалары. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтә? Анда кеше күрмәгән, кеше ишетмәгән, хәтта кешенең уена да килмәгән ләззәтләр анда ди. Кеше даже күз алдына китерә алмый андагы ләззәтләрне. Яисә җәһәннәм, андагы иң җиңел газап, иң җиңеле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны тасвирлады. Кешене бастырырлар кызган күмер өстенә. Һәм бу күмернең эссесеннән баш мие кайнар дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм һәрберебез бу тормышта яшәгәндә сайлыйбыз. Нинди киләчәк телибез без үзебезгә? Нинди тормыш телибез без үзебезгә киләчәктә? Һәм безгә Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирде. Ул безгә иңдерде менә шушы туры юлны. Һәм нәрсә ди? Кабатлап әйтәбез аятны: "Фа имма ятияннакум минни худа", әгәр дә сезгә килсә шушы туры юл, китап иңсә, кем аңа иярә, шуның буенча яши, фәлә хауфун алейхим ва лахум яхзанун. Аңа курку булмас. Ул курыкмас киләчәк өчен нәрсә көтер микән мине дип. Юк, ул тыныч. Чөнки ул Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үти. Ва лахум яхзанун, һәм алар үкенмәсләр узган тормышлары өчен. Алар кайгырмаслар дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله